Барс Медиа Татар медиа группасы тәкъдим итә. Буыннарны буыннарга, гасырларны гасырларга ялгап моң агыла. Җыр агыла. Татар җыры. Халык күңеленә үтеп кергән Татар җыры фестиваленә ширек гасыр. 25 ел дәвамында Татар җыры зур сәхнәләрдән халыкны берләштерә. Дәрт өсти, өмет уята. Dünya şağı taptamasın, Tatar җыры тантанасын. Taptamasın yıldızlar yanıгы. Моңлы җырлар дәртле көйләр, халык хисен җырлап сөйләр. Һәр йортка кер безнең татар җыры. Моңлы җырлар дәртле көйләр, халык хисен җырлап сөйләр. Һәр йортка кер безнең татар җыры. Безне һаман юллар йөртә, офыкларга таба илтә. Яңгыр яра, яшиләр, яшәү кара. Юлда чакта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. Юлда чакта юлдаш булыр, михнәтләрдән саклап калыр. Тугры юлдаш безнең татар җыры. 25 bir мизгел һәм үзе бер гомер кебек. Татар җыры мәңгегә балкый халкым күңелендә. Горурлыгым шиксез, өметем тау җилләрендә. Мәңге бул, тугры бул, бергә бул. Татар җыры белән бергә. Йөрәкләрдә, йөрәкләргә, өметләрдән өметләргә. Җәйләп янган чәчәге, яшәү кара. Һәр күңелгә барып җитер, татар халкын бердәм итер. Җырлый гаилә безнең татар җыры. Һәр күңелгә барып җитер, татар халкын бердәм итер. Җырлый гаилә безнең татар җыры. Җырлый гаилә безнең татар җыры. Җырлый гаилә безнең татар җыры. Татар җыры гимнын танылган артистларыбыз башкарды. Марат Галимов, Эльмира Калимуллина, Иркә, Айдар Галимов, Шәкүр. Казан нуры инструменталь ансамбле.
Хәерле кич Казан, хәерле кич хөрмәтле тамашачылар. Татар җыры дөньясында ел сайын зур масштаблар белән узучы халыкара татар җыры эстрада фестиваленә быел 25 ел. Һәм инде без әлбәттә бүген татар җыры бәйрәменә килгән һәр кунакны чын күңелдән, ихластан кайнар сәламлибез. Исәнме Казан! Казан Экспо. Илһам Шакиров исемендәге концертлар залына җыелып, бергәләп сәнгать өлкәсендә нәтиҗәләр ясау, елның иң яхшы җырларын, җырчыларын билгеләү, бүләкләү матур бер традиция. Бүген биредә чып-чын җыр бәйрәме. Затлы тамашачылар, танылган җырчылар, танылган алып баручылар һәм әлбәттә без бүген барыбыз да шушы күркәм матур залда. Шулай ук бүген 8 март залда утырган барлык хатын-кызларны да бәйрәм белән котлыйк әле. Һәм әлбәттә барлык мөселман кардәшләребезне көтеп алган изге Рамазан айы белән дә тәбрикләргә рөхсәт итегез. Бүген сезнең белән кич дәвамында без фестивалебезнең алыштыргысыз алып баручысы Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Танылган телерадио алып баручы Рамил Шарафиев. Татар җыры фестиваленең тавышы, шулай ук телерадио алып баручы Айрат Ильясов. Шулай итеп әйдәгез көчле алкышлар белән үзебезнең зур бәйрәмебезне башлап җибәрик. Сәхнәбез түренә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Ринат кызы Фазлыеваны чакырабыз. Һәм шулай ук Барс Рекорд җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Камил Мәүлет улы Гәрәевны да алкышлар белән сәхнәбез түренә дәшәбез. Добрый вечер, уважаемые друзья, хөрмәтле дуслар. Искренне приветствую всех на фестивале татарской музыки с юбилеем, фестиваль, зрителей, участников. Бәйрәм белән хочу пожелать самых добрых слов всем женщинам, которые сегодня в зале. Отдельно хочу обратиться к тем, у кого сегодня замечательные мужья, братья, сыновья выполняют свой воинский долг на передовой. Пусть Всевышний сбережет их, и они вернутся с победой. Фестиваль с праздником! И, конечно, когда этот фестиваль мы начинали в начале веков, 99-дан 2000 елга күчкәндә, уебызда гына мөмкин булган иде, булай уйламаган идек, шушы вакытларга хәтле безнең фестиваль булыр дип. Ләкин күрәбез, biz bugün de bizning eng dahi artistimiz, jırçımız İlham abi isimindeki zalda Tatar Jırı Festival 25'te. Рөхсәт итегез сезне шын күңелдән фестиваль белән котларга. Безнең каравышы бөтен үзебезнең илдән, башка җирләрдән баршына сәлам тапшырырга. Сезгә сер генә әйтеп әйтә алам. Инде беренче көн элек интернетта ачылды 26-нчы фестивальгә ачу. Фестивальнең киләчәге булыр дигән сүз бу. Ләйлә Ринатовна, без беләбез, безнең әле бүләк тә бар, шуңа күрә рөхсәт итегез укырга. Татарстан Республикасы рәисе указы нигезендә музыка сәнгатен үстерүдәге мөһим казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен дуслык ордены белән Барс Рекорд җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Гәрәев Камил Мәүлет улы бүләкләнде. Хөрмәтле ханымнар һәм әфәнделәр, әйдәгез көчле итеп алкышлыйк. Ләйлә Ринатовна, сәхнәдән китмәвегезне сорыйбыз, чөнки Белгәнебезчә, без инде үзебезнең фестивальне һәр вакыт ел ахырында үткәрәбез. Үткән елда 21 декабрьдә
Безнең шушы зур 25-нче фестивалебез үтәргә тиеши. Ләкин үзебез ил ничек яши, без дә шулай яшибез, безнең фестиваль дә шуңа яши. Шуңа күрә мөмкин без күчердек 8 мартка. Безнең халыкта бик матур, күркәм сүз бар. 8 март инде ул хатын-кызларның яңа елы дип. Мөмкин шуңа күчкәндер безнең фестиваль бүгенге 8 мартка. Шуңа күрә чын күңелдән зур итеп рәхмәт әйтергә телибез үзебезнең хөкүмәтебезгә, безнең президент Рустам Нургалиевичка, безне күргән, безгә ярдәм иткән өчен. Һәм менә Ләйлә Ринатовна, сезне чын күңелдән, сезнең исемдә безнең республикадагы бөтен хатын-кызларны чын күңелдән 8 март бәйрәме белән котларга рөхсәт итегез. Исәнлек, саулык, сез һәрвакыт булыгыз, сез булсагыз, без ирләр илне алып барырбыз бәйрәм белән. Безнең көчле алкышлар, Ләйлә Ринатовна, Камил Мәүлүд сезне озатабыз залга, үзегезнең урыннарыгызга алкышлар белән. Татар җыры фестивале һәр вакыттагыча айрым бүлекләрдән тора. Һәр бүлекнең үз җырчысы, бар әле эстрадага килеп кереп, үзләрен күрсәтә генә башлаган җырчылар. Бар 25 ел дәвамында безнең белән бергә атлаучылар. Юбилей елында да без фестивалебезне нәкъ шундый метрлардан башлап җибәрергә булдык. Айдар Галимов, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты һәм Татар җыры фестиваленең абсолют рекордсмены. Айдар Галимов Татар җыры фестивалендә 25-нче тапкыр лауреат исемен алучы бердән-бер җырчы. Сағынсам да қайтамай сулар кері ақымағандай құяш екі батымай мен сағынмын яшілігімді сағынсам да қайтамай сулар кері ақымағандай құяш екі батымай Сен менің жанымның яртысы Яшисің йөрәгім дүрендә Нур себеп барасы юлыма Балқисың күңелем көгендә Мин сені ғөмірім бойына Ышықлап барырмын җилләрдән Үзілсә барасы юлларым Үрермін мин көпіргілерден Мин сені ғөмірім бойына Ышықлап барырмын җилләрдән Үзілсә барасы юлларым Үрермін мин көпіргілерден Синең күзләр көз түгелдер Алар тирән каядыр Күзләреңнең коясыннан Шифа суга кыйындыр Синең куллар кол түгелдер
алар аккыш канаты бар аккышта ерсәң иде бер-береңне яратып кояш балкыган йөзеңә тутырып карыйм әле күзләреңдә бер нур булып мәңгегә калыйм әле кояш балкыган йөзеңә тутырып карыйм әле күзләреңдә бер нур булып мәңгегә калыйм әле күзләреңдә бер нур булып мәңгегә калыйм әле Yanıp yaşamazsan Yaşavun kimge hacet Bit yaşiler şundilar Yaşiler şunsı gacet Yaşarga iken yaşarga Özüngini jellemişen Bizge değilgen ömürler Tügel bit ellenişen Yaşarga iken yaşarga Özüngini jellemişen Bizge değilgen ömürler Tügel bit ellenişen Bizge değilgen ömürler Tügel bit ellenişen Tügel bit ellenişen Yaratam deyip etmezsen de bilem Süyü bilgeler bit alar Süyü bilgeler bit alar Kızıl rozalar, kızıl rozalar, kızıl rozalar Süyü güllerim Kızıl rozalar, kızıl rozalar Kümillerinin kaynar hisleri Kızakka gitsin mehabetin Sulmasınlar bəxet güllərin Sulmasınlar bəxet güllərin Kızıl rozalar, kızıl rozalar, kızıl rozalar Süyü güllərin Kızıl rozalar, kızıl rozalar Kümillərinin kaynar hisləri Kızakka gitsin mehabetin Sulmasınlar bəxet güllərin Sulmasınlar bəxet güllərin Sulmasınlar bəxet güllərin Bizning yaratgan qadrli xotin qizlarimiz, anilar, opalar, turmush iпташlarimiz, qizlarimiz, onoqlarimiz tabrik etamiz sizni. 8-mart xalqaro xotin qizlar kuni bilan. Xotin qiz baxti, salomatlik, yoshlik, kelajakda umidlar, o'ngishlar. Amin. Татар жыры фестивалінің абсолют рекордсмені 25 ел давамында ел сайын алтын бар сынына ие була келуші легенда. Халықның яратқан артисті. Башқұртстанның, Татарстанның халық артисті Айдар Галимов.
Айдар Галимовка дәрәҗәле алтын барсынын һәм Татар җыры премиясе дипломын тапшыру өчен сәхнәгә кабаттан Барс Медиа компанияләр төркеме директорлар шурасы рәисе Камил Мәүлид улы Гәрәевне чакырабыз. Кайчандыр Ирак 95 елны Айдарның концерты булган иде. Россия концерт залында Мәскәүдә. Айдар бүген 25 тапкыр Татар җыры фестивале лауреаты. Ләкин ул бердән-бер татар артисты, кем Россия концерт залында 2 көн бергә концерт биргән. Безнең рекордсмен Айдар Галимов. Татар җыры фестиваленең рекордсмены. Безнең көчле алкышлар һәм менә шундый юбилейлы татар җыры сыны. Алтын барсыны Айдар Галимовта. Дуслар, көчле итеп алкышлыйк. Айдар хәзер туп-туры үзенең сольный концертына чабачак. Тагын тамашачыларны сөендерер өчен. Айдар Галимов! Бик символик рәвештә башлап җибәрдек без Татар җыры фестивален. Уйлап кына карагыз әле, менә без әйтәбез 25 ел дибез. 25 ел ул бит ширек гасыр вакыт дигәнне аңлата. Шушы 25 ел дәвамында Татар җыры фестивале безгә йөзләгән җырчы, меңләгән җыр һәм шиксез тугры тамашачыларны бүләк итте. Дөресен җыр сәнгать өлкәсендә үзләренең урыннарын алган, исемнәрен булдырган чын артистлар гына Татар җыры сәхнәсендә үз чыгышларын бүләк итә һәм дәвам итә. Илмира Кәлимуллина, Татарстанның халык артисты. Татар җырының тирәнлеген халыкара дәрәҗәдә сәхнәләрдә танытучы артист бүген 25-нче Татар җыры тантанасында. Sular sibede göller digen Bola belem indi Teres aşa Yolna süzede Terezenle Arga yağında tik Yalnız milaş Enkey ipteşe Şu mileşne Serdeşi tübele Başlı eni Harber irtese Enkey küter Mezmet anlar Mileşlerge Tübek kuzlere Kuruşular Sirege gel sayın Kaderlere Orta sözlerine Jitse koşak jillerden Teres şakır Alsam mileşler Ul aşığı Uldan kabazara Mileşler
күрешүләр сирәгәйгән саен кадерләре арта сүзләренә әнкәй көтә безне таңнар бәрә мин әшәргә төбәк күзләрен күрешәләр сирәгәйгән саен кадерләре арта сүзләренә күрешүләр сирәгәйгән саен кадерләре арта сүзләренә Татарстанның халық артисты Эльмира Кәлимуллина. Менә мин миллиардер булган булсам, име Гөлнас, минем янда син басып тотырмаган булыр идең. Менә нигә әле? Нигә ди? Миллиардерлар кырыйында, потому что топ модельләр гына басып торалар. Бик беләсең килсә, менә минем топ модель булыр өчен нибары берничә сантиметр гына җитмәде буйга. Менә миңа да миллиардер булыр өчен 1-2 миллиард кына җитмәде. Менә миллиард булыр өчен, миллиардер булыр өчен бик күп эшләргә кирәк. Ләкин эшләү генә дә түгел, ул бит әле тапкан акчаларны дөрес гамәлләргә, кирәкле гамәлләргә юнәлдерә белергә кирәк. Һәм андыйлар безнең партнерлар арасында бар. Татар җыры фестиваленең даими генераль партнеры Татнефть компаниясына көчле итеп алкышлыйк әле, хөрмәтле тамашачылар. 75 еллык тарихы булган Татнефть компаниясе Татарстан икътисади үсеше һәм республика халкы иминлеге өчен эшли. Кыю адымнан зур киләчәккә. Сәхнәгә Татнефть хәйриячелек фонды директоры Эльмира Өлфәт кызы Газизованы чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, хәерле кич, хөрмәтле артистларыбыз, хәерле кич, иң яраткан республикабыз. Барлык җыр яратучыларда Татнефть компаниясе исеменнән чын күңелдән тәбрик итәм. Һәм бүгенге залда утыручы кызларны яз бәйрәме белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, шулай ук матур булыгыз, бәхетле булыгыз. Нефтьчеләр республика экономикасын үстерү өчен эшлиләр. Ә җырларыбыз татар халык рухи байлыгын арттыра. Һәм бу бүген без дә шул сәхнәгә бергә матур иттереп мәҗлес үткәрәбез. Киләчәктә дә шулай ук матур булыйк, шулай ук бергә эшлик, шулай ук бергә яшик. Одной из ключевых приоритетов компании «Татнефть» социальной деятельности является поддержка и развитие культуры и искусства, поддержка талантливой молодежи, сохранение наследия, сохранение наших традиций. И в Республике Татарстан очень много таких площадок, где каждый из вас может развиваться и находить свой вектор развития.
Это и «Созвездие Йылдызлык», и «Татар жыры», и фестиваль татарско-башкирской песни «Идель». И в нефтяных регионах проходит у нас «Страна поющего соловья». То есть много площадок и пространств, и много проектов, где наши ребята, где наша талантливая молодежь может выходить на новый уровень, становясь такими именитыми и знаменитыми, как сегодня на сцене много присутствует народных артистов Республики Татарстан. И сегодня моя миссия от компании «Татнефть» вручить сертификат Эльмире Калимуллиной, которая является талантливым ребенком и которая выросла на наших проектах, выросла на «Стране поющего соловья» и стала народной артисткой Республики Татарстан. Сегодня я вручаю ей сертификат с пожеланиями новых творческих успехов, на новые проекты, с пожеланиями счастья, здоровья. Эльмира Калимуллинга махсус бүләк, безнең көчле алкышлар. Новых ярких побед и уютных моментов вам. Всего хорошего. Спасибо. С праздником вас! Рәхмәт бик зур сезгә, Эльмира Өлфәтовна. Татнефть компаниясе фестивальнең күп еллык дусты. Татнефть татар сәнгатен үстерүдә үзенең зур өлешен кертә. Рәхмәт, алга таба да шулай бергә яшәргә һәм эшләргә насыйп булсын. Әйдәгез әле бер көчле алкышлар бүләк итик. Хөрмәтле ханымнар һәм әфәнделәр, без әкрен генә алга таба дәвам итәрбез үзебезнең фестивалебезне. Игътибар итегез, бүген монда бар тик тере тавыш, җанлы музыка, уен кораллары һәм инде чираттагы җырчының музыкантлары сәхнәдә әкрен генә үзләренең урыннарын ала һәм музыка, уен коралларын куша. Чөнки хәзер сәхнәгә кем чыгасын экранда күрербез. Игътибар экраннарга. Филүс Кахиров, Татарстан Республикасының халык артисты. Күп еллык хезмәте нәтиҗәсендә халык мәхәббәтенә ирешкән Филүс бүген 25-нче Татар җыры фестивалендә. Күрдем синдә таныш чалымнар, без бит инде күптән танышылар. Таныштына шул без танышылар. Түгел инде хәзер гашыйклар. Инде йөрәк яр самай. Сине күргән чакта узышлы. Без бит хәзер бары тик танышлар. Шулай язылгандыр язмышлар. Без бит хәзер бары тик танышлар. Шулай язылгандыр язмышлар. Yürek
Татарстанның халық артисты Филюс Кахиров «Мирас» инструменталь ансамблі. Идрис Газиев, Татарстанның һәм Башкортстанның халык, Россиянең атказанган артисты Идрис Газиев. Затлы, зәвыклы чыгышлары фестивальгә аеруча ям өсти. Алкышлар белән мэтрны сәхнәгә дәшик. Алтын күзләр үтте, көмеш кышлар җитми, аралыкта яшим әле мин. Барда элек кичә, каядыр күчәм, аңлый алмыйм әле хәлемне. Борчуларны куам, йөрәктә җыр туа, эчтән генә җырлап җибәрәм. Алланың рәхмәте юлга бер рәхәтлек. Дөньясында yüzәм, дөньясында yüzәм, иркенләп. Дөньясында yüzәм, дөньясында yüzәм, Күзгүлләре исән, яз җилләре исән, күңелдәге моңны җилгәрә. Офыгым аллана, һавалар баллана, мәгънә табам туган һәр көннән. Борчуларны куам, йөрәктә җыр туа, эчтән генә җырлап җибәрәм. Алланың рәхмәте юлга бер рәхәтлек. Дөньясында yüzәм, дөньясында yüzәм, иркенләп. Дөньясында yüzәм, дөньясында yüzәм, Dünyasında yüzen, dünyasında yüzen, irkenler. Dünyasında yüzen, dünyasında yüzen, irkenler.
Татарстанның һәм Башкортстанның халык Россиянең атказанган артисты без яраткан Идрис Газиев. Идрис Газиев! Татар җыры фестивале музыкаль өлкәдә һәрвакыт көтелмәгән борылышлар ясый. Бу безнең стиль. Хәтерлисезме? Легендар Илһам Шакиров, Әлфия Афзалова, Ринат Ибраһимов, София Ротару, Алсу Сафинаның татар җыры сәхнәсендә җырлавы һәм күпме талантлы яшьләрне танытты, үстерде фестиваль үз заманында. Гүзәл Уразова, Мәликә, Иркә, Фирдус Тимаев һәм башкалар. Һәм хәзердә татар җыры әлеге эшне дәвам итә. Һәм менә хәзер сәхнәгә чыгачак яшь кенә кызчык моның ачык мисалы. Наилә Славина, яшь буын вәкиле, үзенең иҗат юлын татар эстрадасы белән бәйләп, бүген 25-нче Татар җыры фестивалендә тәүге тапкыр чыгыш ясый. Уңышлар, Наилә! Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Жырла, жырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең өчен җыр җырларга сандугач теле кирәк. О, җаны, вай җаны, сандугач теле кирәк. Уфа казыны юлларының баганалары шыршы. Уфа казыны юлларының баганалары шыршы. Баганалары шыршы. Башларына моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. О, җаны, вай җаны, сездә булырсыз җырчы. Татар җыры сәхнәсендә Наилә Славина. Күлмәк төсенә ничек туры килеп тора чәчәк бәйләме. Наилә Славина алкышлар белән озатабыз татар җыры сәхнәсендә яшь кызчык. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Каһарман шагыйребезнең бу юллары бүгенге татар җырын күзаллау булып яңгырый, шулай бит.
Әйе, каһарман шагыйребезнең сугыш елларында язылган әлеге патриотик шигырьләре бүген аеруча актуаль. 2025 ел Россиядә бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм ватанны саклаучылар елы дип игълан ителде. Һәм шушы уңайдан хәзерге вакытта ватаныбызны саклаучы егетләргә исән-имин әйләнеп кайтуларын теләп, алкышлап алыйк әле батырлыклары өчен. Муса Җәлил шигыре белән башлап җибәрү юкка булмады. Беренчедән аның шигырьләре актуаль булса, икенчедән аның оныклары бүген татар җырында. Оныгы Татьяна Михайловна залда. Әйдәгез аңа алкышлар бүләк итик әле. Оныкчыгы Елизавета Вячеславовна сәхнәдә скрипка партиясын башкара. Муса Җәлил шигыренә иҗат ителгән җыр татар җыры сәхнәсендә яңгырый. Көй һәм аранжировка авторы Миләүшә Хәйруллина. Төрмәдә төш җырлый Илгиз Мөхәддинов. Düştü mиңа нәни кызым килде, шәчләремне сыйпап тарады. Ой-һай, әти, озак йөрдең дип, күзләремә сөеп карады. Мин кызымны кыстым күкрәгемдә, шатлыгымнан шашып исереп, шунда белдем нинди көчлеген, мәхәббәт һәм сагыш хисенең. Чыгып киттек шуннан без болынга, гизеп йөрдек чәчәк диңгезен. Татлы яшәү, көчле сөю, нинди якты иркен җир йөзе. Мин уяндым, урыным шул ук төрмә, Кулларымда шулук быгаулар, баш өстемдә шулук кайгыларым, уянар дип көтеп торганнар. Ах, ни күрде мине хыял белән, тик тилертеп кайтмас язларым. Төшкенә минем шатлыкларым, ник бетмәсен кайгы газабым. Düştü миңа
Şeşlerimden sıypap taradı. Oy hayati uzak yerdim deyip gözlerime söyüp karadı. Илгиз Мухатдинов. Илшат Сафин. Ел дәвамында яңа җырлар яздырып, аларны радио, телевидениедә яңгыратып, уңышларга ирешкән җырчы бүген популярлар рәтендә. Аның тырышлыгының нәтиҗәсе бүгенге җиңүе. Котлыйбыз һәм сәхнәгә чакырабыз. Esselamu aleyküm. Hayırlı iş kazan. Bayramlar mübarek olsun. Dostlar keyifleriniz işi. Dostlar yeter bir tavır. Keyifler işi kazan. Bulsan mıydı? Yürek biraz düzüm. Juyamalı. Işanışının yüzün. Şapmalıdan sabırdı bittiren. Yaşar yasin. Başkalarından iğren. Ağla yürek. Ömür bir avgıra. Sinde berav. İyi dögül jirine. Tuktamaydı. Miğasini bikirek. Düzün bulsin. Benim başını yürek. Ağla yürek. Ömür bir avgıra. Sinde berav. İyi dögül jirine. Tuktamaydı. Miğasini bikirek. Düzün bulsin. Benim başını yürek. Kaldır yürek. Sağır sarılarını. Olsun barı. Al su dağlarını. Sakıranmasın. Sızma elle dolay. Bolar elle. Barısı da ona. Haydi bir gele. Ağla yürek. Ömür bir avgıra. Sinde berav. İyi dögül jirine. Tuktamaydı. Miğasini bikirek. Düzün bulsun. Benim başını yürek. Ağla yürek. Ömür bir avgıra. Sinde berav. İyi dögül jirine. Tuktamaydı. Miğasini bikirek. Düzün bulsun. Benim başını yürek. Kadirli, bizden yaratkan güzel zatlarımız. Barınızı da bugün matır. Beyran bilen ihlas gönülden kutluysumuz kile. Yaratılın yaşayız. Her bir kuyulan maksatlarınız, dileyen dilekleriniz kabul bulsun. Kazan! Yanma yürek, yandırım elle yuka yarısı, tibüğünden tukta. Ümit dizime, yazları kabatlana. Bәхет dolar, turmuş güdağına yaka bir gelem. Ağla yürek, ömür bir avgıra. Sinde berav, iyi dögül jirine. Tuktamaydı, miğasini bikirek. Düzün bulsun, benim başını yürek. Ağla yürek, ömür bir avgıra. Sinde berav, iyi dögül jirine. Tuktamaydı. Miğasini bikirek. Düzün bulsun. Benim başını yürek. Tatar jırı. Barıp tigalga. Ayağın soy barımızda mene şulay kullanız köpütleri. Üzünüzge bir alkışlarını bile gitigeli. Kazan bugün bitmeydi. Barımızda rahmetlerini yolan tigeli. Kazan zor rahmet. Minsin diyor adam. Urra!
Илшат Сафин. Әгәр дә беләсегез килсә, Илшат Сафин быелны 3-нче тапкыр Алтын Барс премиясына ия булды. Әйбәт, алкышлыйк, әйдәгез, молодец, алга таба бара. Менә Татар җыры фестиваленең оештыручы, ярдәм күрсәткән барлык спонсор партнерларыбызга да алкышлар бүләк итеп аласыбыз килә, мөхтәрәм җәмәгать. Әйдәгез, барыбыз да игътибарыбызны экраннарга юнәлтик. Оештыручы Барс Медиа компанияләр төркеме. Даими генераль партнер Татнефть компаниясе. 75 еллык тарихы булган Татнефть компаниясе Татарстан икътисады үсеше һәм республика халкы иминлеге өчен эшли. Кыю адымнан зур киләчәккә. Генераль банк партнер Акбарс банк. Мулрак яшәгез. Генераль партнер Акбарс дом төзелеш компаниясе. Акбарс дом заманча торак комплексларында фатир алуга уңайлы шартлар тәкъдим итә. Мой ритм, премиальная резиденция Мифы, Дом на Исхаки, рәсми партнер Мартин компаниясе. От Мартина көнбагышлары, һәр вакыт югары сыйфат. Стратегик партнер Елас Алабуга автомобиль заводы. Көч бердәмлектә, уңыш хезмәттәшлектә. VIP-партнер Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара вакыт белән сыналган савыт-саба. Партнерлар Лукойл Урал нефтепродукт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Лукойл всегда в движении. Доктор Садыкова клиникасы заманча җиһазланган моторлыкка һәм сәламәтлеккә комплекслы карашлы косметология клиникасы. Чижик магазин качественных продуктов по улетным ценам. Айгөл Усманова кейтеринги мотор итеп тәкъдим ителгән тәмле хәләл ашлар. Тәмле тарихны бергә булдырыйк. Миллионер кибете, халык бренды, синең брендың. Турдан-туры трансляцияның генераль партнеры махсуслаштырылган төзүче ТСИ компаниясе. Без уңайлы торак комплекслар төзибез. Мечта, Династия, Статный, Притяжение, Радужный 2 торак комплекслары. Турдан-туры трансляцияның рәсми партнеры Россельхозбанк акционерлык җәмгыяте. Төп мәгълүмати партнер Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе. Мәгълүмати партнерлар информационное агентство Татаринформ, Интертат, Шәһри Казан газетасы, газета Казанские ведомости. Безнең партнерларга көчле алкышлар. Менә карагыз әле, бергәләп санап карасак, фестивалебызга 25 ел саен 30дан артык катнашучы бар. Санап чыгарсак, шушы 25 ел эчендә 700дән артык сын бүләк ителгән. Бер сында ничә грамм алтын дип санап карасак, кайсы җырчы иң бае икән? Нәрсәсе санап утырасың инде, без бит инде әйттек. Айдар Галимов ел сайын ала килә дип шонкры җырчылар арасында иң бае Айдар булып чыга. Менә беләсегез килсә, хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы быелны беренче тапкыр Алтын Барс сынына ия булачак. Аны әле ел ачышы дип әйтсәк тә бер дә Артык булмас иде, дөрес булыр иде. Чынлап та, ул ничә еллар дәвамында татар эстрадасы җырчыларына җырлар иҗат итте, аның җырларын башкардылар, ә үзе ул күләгәдә кала бирде. Һәм менә җырлаган иде, шундук фурор ясады. Аның хәрәкәтләре, аның энергетикасы, бар аның сөйкемле сөяге. Каршылыгы сәхнәдә Рөстәм Асадуллин. İnsanlarımızsız Kazan! Subula күңелләремдә Яшьлегемә кайтуларым Йөгереп йөргән су буйларында Кайтыр идем шу чакларыма Бер булса әйтер идем Каеннарым сагындыр Чишмәләрнең шилтер аккан сулар Литара белгән булсам Ardından kuğum tutkanım Aşır idim kıvık Yaşlığım uğdalarına Eydir idim Bayınlarım sağındır Şişmelerinin şilitir Akkan sularını tıra Bilgin bulsam Ardından kuğum tutkanım Aşır idim kıvık Yaşlığım uğdalarına Sızılıkına tamlar atkanıda Göz altında yürgen yolları
düşlerime yaşlığım benim yaşlığım eytir idim Vayınlarım sağındır şişmelerim şilitir akkan sularını tıra bilgen bulsam Ardından kuğup tutkanım taşır idim gök yaşlığım buğutlarına eytir idim Vayınlarım sağındır şişmelerim şilitir akkan sularını tıra bilgen bulsam Ardından kuğup tutkanım taşır idim gök yaşlığım buğutlarına Ho! Pazar çıkmında mı? Ho! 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 Eydir idim Koyunların sağındır Şişmelerinin şilitir Akkan sularını yıtır Bilgen bulsam Ardından kuğup tutkan Aşır idim Kibik yaşlığım otlarına Eydir idim Koyunların sağındır Şişmelerinin şilitir Akkan sularını yıtır Bilgen bulsam Ardından kuğup tutkan Aşır idim Kibik yaşlığım otlarına Aşır idim Kibik yaşlığım otlarına Ho! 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 Rüstem Asadullin. Bek zor rahmet. Qozon, hurmatli do'stlar, barimizni da 8 mart bayrami bilan qutlaymiz, hurmatli do'stlar, qizlarimizni. Eson-emin bo'ling'iz. Gul shulay motor bo'lib, yosh qolib, shashak gibi qotirga nasib bo'lsin. Amin. Tak, nasıl bunda? Garmunda oynayayım mı? Ha? İşitilme! Tишина. Birleşip jırlayız mı? Ha? Jırlayız mı? Muңсу була күңелләрендә Яшьлегемә кайтуларым Йөгереп йөргән су буйларына да Кайтыр идем шул чакларыма Бер булса әйтер идем Кайыннарым сагындыра Чишмәләренең шилтер аккан Суларын итыра белгән булсам Артымнан уып тотканым Башыр идем кебек яшьлегем отларына Әйтер идем Кайыннарым сагындыра Чишмәләренең шилтер аккан Суларын итыра белгән булсам
Ardımdan kuvup tutkanım Başır idim köbük yeşilligim otlarına Sızılıp kına tağınar atkanıda Göz aldımda yürügen yollarım Sağınıp giresin düşlerime Yaşlığım minime, yaşlığıma Eydir idim Koyunlarım sağındır Çişmelerim şilitir akkan Sularını tırabilgen olsam Ardımdan kuvup tutkanım Başır idim göbek yeşilligim otlarına Eydir idim Koyunlarım sağındır Şişmelerim şilitir akkan Sularını tırabilgen olsam Ardımdan kuvup tutkanım Başır idim göbek yeşilligim otlarına Başır idim göbek yeşilligim otlarına Başır idim göbek yeşilligim otlarına Bekzor Ahmet Rüstem Asadullin Tatar jiri sahnasında. Ризат Зенира Рамазановлар Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артистлары. Үз тырышлыклары, сәләте белән алар бүгенге лауреатлар исемлегендә. Assalamu alaikum. İşler misiniz, sağlar mısınız? Hayırlı kişler. Kavuşturma habibim, köklerimden sıradım. Yoklayamay yapkanda da şu oylardan tanımadım. Köngülümden sıra birem, nik yanımda kalmadın. Kökten yıldız atılganda, yeneşemede bulmadın. Uyladım şu uyladım, senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Uyladım şu uyladım, senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Kavuşturma habibim, köklerimden sıradım. Yoklayamay yapkanda da şu oylardan tanımadım. Birge bulurlar mümkün deyip min köktenden ağladım. İşiteli yarım idim, min bitsine sayladım. Uyladım şu uyladım, senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Uyladım şu uyladım, senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Bazen eyleler kollarımızı götürüp su boyundağı tallar köpek. Mına şolay bir ruhda sulğan. Rahmet. Birge. Uyladım şul uyladım. Senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım. Uyladım şu uyladım. Senin hakta uyladım. Ey türünde kış sayrasa bəxtime yuradım.
Беләсезме? Ризат Зинира Рамазановлар. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Татарстанның ат казанган артисты. Халкыбызның горурлыгы, милләтебезне дөньяга танытучы җырчы кызыбыз быел да Татар җыры фестивален бизи. Sen ketersin jongina, sen ketersin. Olis yo'llar seni chorlar zamon. Orzularing olamiga yor yetarsin. Men qolarman ko'zim giryon, dilda hijron. Sen ketersin, meni tashlab, sen ketersin. Gohi shonma deydi hayol, ammo o'zing xayolingga keltirmaysan. Hayotimsin bormi sensiz menda majon. Unutma meni qaylarda chekma biroq, yaqindami yo yiroq meni esla. Unutma meni nur tortgancha quyosh oqshomlar beri bardosh meni esla. Unutma meni o'shganda dovon yoqada dog'i hijron meni esla. Kulib boqsin iqbol baxtimiz topmay zavol meni esla. Sen ketersin ortingdan jetolmam simon. Yuragimni o'zingda olib ketarsin. Yilingda to'ymadim qarab. Bar jihonni shilg'agan xayol qalarsin. Qo'lim izab qolsamda sog' bo'l demayman. Har bir mezgil jonlarni tuyam yanasha. Ko'kka qarab yolvorib kutam qovushu. Men kelarman bag'rim suyunidashsa. Unutma meni qaylardan o'tsa-da yo'ling, yaqindami yo yiroq meni esla. Unutma meni nur to'ksa-da quyoshing qora tunda tutash meni esla. Unutma meni kishin kunduzin bir tong bilan kelarsin. Sen o'zing kelarsin xabara mening ko'zlarimda bo'lar Unutma meni qaylardan o'tsa-da yo'ling, yaqindami yo yiroq meni esla. Unutma meni nur to'ksa-da quyoshing qora tunda tutash meni esla. Unutma meni kishin kunduzin bir tong bilan kelarsin. Sen o'zing kelarsin xabara mening ko'zlarimda bo'lar Татарстанның атказанган артисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова.
Рөхсәйдән өчен күңелдән әле күптән түгел генә шушында зур исемгә лаек булуы белән көчле алкышлар белән тәбриклибез. Шулай ук Сәйдә Үзбәкстанда узган Аваз проектының финалисты да әле. Менә шушындый көчле алкышларны безнең генераль банк партнерыбыз Акбарс банкка да юллыйк әле, хөрмәтле тамашачылар. Акбарс банк Татарстан банклары өлкәсендә лидерлар рәтендә. Акбарс банкы корпоратив һәм шәхси клиентлар өчен 100дән артык хезмәт күрсәтә, яшәеш сыйфатын яхшырта. Банкның корпоратив клиентлар арасында Татарстан Республикасының иң ире оешмалары урын алган. Акбарс банка республика үсеше өчен һәм халык өчен һәрвакыт хезмәт куя. Һәм бүген Татар җыры фестивален оештыручылар Акбарс банк белән берлектә сезгә, тамашачыларга, сюрприз ясады. Игътибар экранга, хәзер анда QR код барлыкка киләчәк. Әлеге ссылкада сюрприз, курыкмыйча үтә аласыз. Шушы QR код аша үтсәгез, сез җырларга тап булырсыз. Бүген татар җырында яңгыраган җырларны без барысында бер плейлистка җыйдык. Сез аннан соң тыңлап йөри алсын өчен. Димәк, сезгә кайсы җырчы яисә җыр ошады, сез аларның үзегезнең телефоныгызда теләсә кайсы вакытта рәхәтләнеп тыңлап йөри алачаксыз. Интернеттагы җырлар буенча иң ире база Барс Рекордсныкы. Хәзерге вакытта без татар җырларының интернетка урнаштыру һәм популярлаштыру өстендә бик зур эш алып барабыз. Сезнең алкышларыгыз. Мин күрәм, алкышлый алмыйлар әле, Рамил, чөнки бөтен кешенең кулында телефон, бөтен кеше QR код аша уза. Ул плейлистта Айфара төркеменең җырлары да булачак. Ни өчен дигәндә, алар бүген дә әлеге татар җыры сәхнәсендә. Айфара. Башта алар исем өчен эшләде. Хәзер исем алар өчен эшли. Татар эстрадасында эс калдырган төркем. Алар репертуарларында еллар белән сыналган җырлар. Тыңлыйбызмы? Каршы алыгыз. Татар җыры фестивале лауреатлары Айфара. Әгәр син килергә уйласаң, кил инде. Елмаеп сагынып көтәрмен мин сине. Юллардан алмыйм күземне, сагындым сөйкемле йөзеңне. Синсез мин бәхетле була алмам, бел инде. Юллардан алмыйм күземне, сагындым сөйкемле йөзеңне. Синсез мин бәхетле була алмам, бел инде. Килгәнне көтәрмен, син дип сагынып көтәрмен. Мин сине һаман да көтәрмен, көтәрмен. Килгәнне көтәрмен, син дип сагынып көтәрмен. Мин сине һаман да көтәрмен, көтәрмен. Бу җирдә мин синең барлыгың беләмен. Önümdə düşümdə gel sinin yüzlərin. Yollarda dumanlar yatsa da, yolğalar geriyə atsa da, min seni hamanda көтәрмен, көтәрмен. Yollarda dumanlar yatsa da, yolğalar geriyə atsa da, min seni hamanda көтәрмен, көтәрмен. Килгәнне көтәрмен, син дип сагынып көтәрмен. Мин сине һаман да көтәрмен, көтәрмен. Килгәнне
барыбызга ашыгый. Үткәннәрне кире кайтара алсам, җибәрмәс идем бер минутка. Яратуым шундый көчле минем, керергә дә әзермен утка. Үткәннәрне кире кайтара алсам, җибәрмәс идем бер минутка. Яратуым шундый көчле минем, керергә дә әзермен утка. Яратуым шундый көчле минем, керергә дә әзермен утка. Рахмат. Айфара төркеме. Айфара. Білмеймін, менің Айфара дегеш, шундук тілім автоматик рәвештә аққайын деп кили башлый. Һәрбер җырчының үзенең визитный карточкасы була, шундый матур үзенең җыры була. Мәсәлән, Габделфат Сафинның Шияләр. Вәсилә Фәттаховның Туган як. Я булмаса Ринат Рахматуллинның Тукта яңгыр, менә дигән. Зөлфәт Хәкимнең Нәрсә булды сиңа бүген? Юк, ансы түгел теге. Ике яктан кычкыралар миңа. Юк, тукта әтегесе. Хәерле көн сиңа, хәерле көн дигәне. Гомумән, Зөлфәт Хәкимнең кайсы гына җырын алма мәгънәле. Ул җырларын үзе иҗат итә, үзе башкара һәм шунысын да әйтергә кирәк, Зөлфәт Хәким ул һәр сүзнең тәмен белә. Аның афоризмнары гына да бит ни тора. Әлбәттә. Әйдәгез. Беләсезме, менә узган татар җырында без бит шушы афоризмнарны халыкка яңгыраттык, алар аны үз итте һәм бу рубриканы без быел да дәвам итәргә булдык. Беләсезме, музыкант никадәр матур уйнаса да, күршеләре аны барыбер яратмаячак. Зөлфәт Хәкимнең тагын берничә афоризмын сезгә җиткерәбез. Кайбер хатыннар яшьрәк күренергә тырышып, ныграк картаялар. Ярый әле бәхетле булырга рөхсәт алырга кирәкми. Рөхсәт алырга кирәк булса, бер кайчанда бәхетле була алмас идек. Сер мәңге сакланмый ул. Берәр кайчан ул гайбәт булып шатып чыгачак. Миңа менә монысы ошый. Сине берәрсе мактаганда сөенергә ашыкма. Иң элек үзеңә сорау куй. Ни өчен мактый икән ул сине? Беләсезме, бу очракта Зөлфәт Хәкимне мактамый мөмкин түгел. Бүген татар җырында премьера Зөлфәт Хәким сүзләре һәм көе. Кемлә башкаралар бит әле алар бу дуэтны, көтелмәгән дуэт татар җыры сәхнәсендә Татарстанның халык язучысы, автор башкаручы Зөлфәт Хәким Һәм Татарстанның атказанган артисты Динә Гарипова. Саклар өчен сине яман күздән, уйларымда серле дисбет изем. Гади түгел һәр тимәсе, тик бер теләк күз тимәсе. Бүген хыял диңгезендә йөзәм. Күзнең аядыга кыла таңга, талган кына хаят моңа ага. Очып килер назлы җырым, күңелеңә керер җылы. Ыфык дәшәр сине якты юлыга. Йөрәгем талпына кош-сыман, дөньяның шитлеген тарсына. Ул үзе аерым очмакчы киеп каз юлына.
Unuttun yaşauning vaqsarın Min bilem bu jirde sen barın Min seni görmişe bir koşan bir koya yo'qolmam Düşte gördüm bizden quyosh qo'sha Tug'aylarni kuzgi tuman qishya Ko'rajashi aytdi menga Shilayoqqan susab munga Qushlar tugel farishtalar ushya Unda dushman bo'ladi kirasa Tinim siri terandir ko'rasan Amin aytam ko'kka qarab Gul yoqshig'a ola yurab Umid etib yoqdi kun kelasan Yuragim to'lqini qo'shsaman Dünyanın şitligin tarsına Buluzu oyalamış vahşi pas yoluna Unuttum yaşauning vaqsarın Min bilem bu jirde sen barın Min seni görmişe bir koşan bir koya yo'qolmam Dünyanın şitligin tarsına Buluzu oyalamış vahşi pas yoluna Unuttum yaşauning vaqsarın Min bilem bu jirde sen barın Min seni görmişe bir koşan bir koya yo'qolmam Zülfat Hakim, Dina Garipova. Bek zo'r rahmat sizga do'stlar. Bayram bilan sizni. Bulğanğadır belki Bar hasretim benim ıntılar Senin bilen kavuşkandan birli Hayallarım şınğa ıntılar Bir güne Nazlı qarasam da Qışlarda yazlarga almışam Sen dünyanın yeri Durmuşamın temi Ol şimenge yürüken yanımda Karışırğa jilge Bar dünyadan kilse Koşası
Татарстанның атказанган артисты Дина Гарипова. Рояль артында сиңа жырының авторы, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының композиторлар берлеге әгъзасы Гүлнара Тимербулатова. Курайда Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Радик Сәлимов. Сезнең кайнар алкышларыгыз. Зур рәхмәт. Татар жырының ширек гасырлык тарихы ескиткеч бай һәм күп кырлы. Фестиваль сәхнәсендә татарның бөекләре Илһам Шакиров һәм Әлфия Афзалованың жырлары тарихка мәңгелек кирип калды. Татар халык жырларын, гомумән татар җыр сәнгатен Илһам Шакиров өр-яңа баскычка күтәрүче. Ул башкарган әсәрләр классик дәрәҗәдә булып, татар мәдәниятының алтын фондын тәшкил итә. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Илһам Шакировның тууына 90 ел тулды. Бу бик истәлекле дата. Һәм алкышларга лаек әлбәттә. Һәм тагын бер истәлекле датаны барлык. 2007 ел. Нәкъ шул елда Илһам Шакиров Шәкүр белән берлектә татар җыры премиясенә ия булганнар иде. Алар ул елны бик еракта идек без җырын башкардылар. Һәм хәзердә кеше китә, җыры кала. Сәхнәдә моң дәвамчысы Филүс Кахиров һәм Шәкүр. Şakarım jirine gilede gebez Appalı fakının tabılgan şağa Tuğanlarının sağıngan şağa Kiraqtaydık biz, sütüp gitti nice yıllar Yazın suğa eylendi, kışın yauğan bakkarlar Buran kebek jeyle, tuzanılı yollarda Min sağınan tuğan yakna ol sutanglar atanda Әнкәй zinhar kaygırma, min qaytırmın bir erkinne Şaplık bulu күзләріңне, сіртірмін күз яшьләріңне Әліге min yırakta, min әсир etdi yollar Bulutlardan ярсыз суғы, битке damalar Тамшылар bu dünyanın bir tüge Min kilgine bu jihanda, yoqты günler Qora tünler, yol fasılı qışağında Күздің sihri мұңсулығы, ağaçlardan Altın qıyaş arasızlık kullarında Үтә яшьлек, үтә зая, идел аша Күперләрдән данлы халык баласы Минде аға татар қаны, bu азатлық тамғасы Бірәр күнде min qaytırmын, meni qarşı alır көз Min qaytırmын, һәм сөйләрмен, бик ерақта идек біз Жетіміш шақырым яқын жері түгел Бір көрішір үшін келедік біз Ақталы фақының табылған шаға Туғандарының сағынған шаға Кірмейіқті көзлеріме, аурамда қойытыма Ойланасы еді меңа, әмин қаядыр ашыға Мен кел құрқам үлгірмәске, мен ұшанам кімдір күтә Мен қонатсыз ұша біләм, әммә жаным шидлікті Сау болсынғы мәхәбәтім, ғафу итамадым сені Әммә хәтер мәңгі сақлар, сен қалдырған ізлеріңні Үмітләніп күтмә мені, мен сенің язмышым түгел Арған күздер түнгі юлда, фытларға тарта күңіл Мен кел ізлейм тынышлықны, әммә нәрсе ол тынышлық Біз аларбыз бір әркінні, әліге яуызлық Нәфрәт толы йөрәкләрдә янар тәм бұғыты сымыр Мәрхәмәтлі құтқарыр, әммә кімне һәм қашам Мен ышанам, яқты күнне, әлі алда Мен ышанам, мен сөз бирәм, жегілмәске Бұрылмасқа торы юлда, бір әркінне Мен қайтырмын, сағынып туған яқларымны Данды халық баласы, минде алар татар қаны
Филюс Кахиров, Шакур. Uzun ömürlü, istelikli jırlar isimligin tüzüsek, Fişiksi sonda jırlar isimliginde Vasile Fattahov'un tuğan yağ jırı da bulur idi. Hatırlasanız 2000 yılda Nakmına Tatar jırı sahnasında yaş әлі bir kimge tanış bulmagan kız шығып tuğan yağ jırını başkardı. Hem furor yasadı. Onu ulusu da, kişisi de yaratıp jırlı. Hatta başka millet vekilleri de bile bu jırını. Hem indi Tatar estradasının başka jırşıları da şulay башкара һәм җырлый. Барсмедия компаниясе һәр вакыт авторлар белән тыгыз элемтәдә. Җырның авторлары сүзләр авторы Гөлнара Рәшитова, көй авторы Урал Рәшитов. Быел юбилей фестивалендә сәхнәгә җырның авторы Гөлнара Рәшитованы чакырасы килә. Алкышлар белән үзен каршы алыйк. Шулай ук махсус бүләкне тапшырыр өчен сәхнәгә Барсмедия компаниялар төркеме директорлар шурасы рәисе Камил Мәүлит улы Гәрәевне янәдән чакырабыз. Безнең көчле алкышлар туган як җырының сүзләре авторы Гөлнара Рәшитова татар җыры дипломы һәм символик бүләк Василә Фаттаховның туган як җыры яздырылган пластинкасы белән бүләкләнә. Фестивалетің төп хужасы. Камил Павлютович Гәрәевкә зур рәхмәтләремне белдерәм. Беренчедән авторларны күтәргән өчен, икенчедән минем авторлык хукугымны яклаган өчен зур рәхмәт сезгә. Гөлнара Фәзиловна, бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер хөрмәтле тамашачылар, Бергә гел иҗат итәргә. рәхмәт Камил Павлютович. Хәзер инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарга әлеге җыр үзе Рәхәтләнеп, кушылып җырлагыз. Сәхнәдә Дина Гарипова, Эльмира Калимуллина, Виктория Барс. Туган якка юл тотаман, туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як, җир җиләкләре пешкән чак, туган як, ашыгам каянлыкка, туган як, талпына күңел, талпына ашкына, яр суына түзгенә. Җиләк пешкән, тиз үреп өзгенә. Чәчәкләрнең нинди юк, туган як, хуш исле алла гөле, туган як, боякларга бер кайтара, туган як, һич тиңнәр булмас төсле, туган як, талпына күңел, талпына ашкына, яр суына түзгенә, каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп өзгенә. Диңгезләрне кичеп туган якка җитте, җилләрне дә уятмыйча, кырлар аша үтеп мин
Гарипова, Эльмира Калимулина, Виктория Барс. 25 yıl davamında eğer de oylap qarasak, Tatar jiri күпме yaş buun artistların bilen tamaşaçılarını tanıştırdı, күпме onlarını халыкка tanıttı. Mesela 2001 yılını isingizge düşürsəgiz, naq şol yılda İlham Şakirov Altın Barsının yer jırşıға бүләк итем deyip salavatqa alıp minip birgen idi. 2002 yılda hatırlaysizmi? Tatar jiri səhnəsində əli oyaqına basqan yer jırşı Güzel Urazovаны. 2006 yılda birinci tapqır әлі hatırlayım, Qurqa səhnəgə, Tatar jiri səhnəsinə Filuz Qahirov şıqqan idi. Şunday матур mezgiller. Toqtali, sen özün de 2006 yıldan beri lap parasın tuğulmasın? Әйе. Вот sen qa... Təcrübəli. Dürüst söz təcrübəli ayrat. Әлі көптен түгіл генә bir xanım, bir tamaşaçı yanıma kildi de. Gülnaz, min 2018 yılғы Tatar jirin qarağanem teleekranlardan. Sen şunday şiber, şunday zifa bıyıllı bulğansın iken yaş çağında dey. Min, biləsən mənə nəsə eytəsi kiləydi? Qara elə, sen şunday malades qana deyib eytəsi kiləydi. Gülnaz, Sen şunday matır sözlərini bizning sponsor partnyorlarımızға aytsa. Şunday malatsız, şunday rəhmət sizге bizning bilə buluğuz üçün deyib. Tamaşaçılar alqışlağız deyib eytib duruyuq. Çünki partnyorlar qabatdan ekranda. Uyuштыручы Барс Медиа компанияләр төркеме. Даими генераль партнер Татнефть компаниясе. 75 еллык тарихы булган Татнефть компаниясе Татарстан икътисады үсеше һәм республика халкы иминлеге өчен эшли. Кыю адымнан зур киләчәккә. Генераль банк партнер Акбарс банк. Мулрак яшәгез. Генераль партнер Акбарс дом төзелеш компаниясе. Акбарс дом заманча торак комплексларында фатир алуга уңайлы шартлар тәкъдим итә. Мой ритм, премиальная резиденция Мифы, Дом на Исхаки, рәсми партнер Мартин компаниясе. От Мартина көнбагышлары, һәр вакыт югары сыйфат. Стратегик партнер Елас Алабуга автомобиль заводы. Көч бердәмлектә, уңыш хезмәттәшлектә. VIP-партнер Кукмара Металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара вакыт белән сыналган савыт-саба. Партнерлар Лукойл Урал нефтепродукт җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Лукойл всегда в движении. Күзләр офтальмологик клиникалар шелтәре. Күзләрегез сәламәтлеген профессионалларга ышанып тапшырыгыз. Чижик магазин качественных продуктов по улетным ценам. Миллионер кибете. Халык бренды синең брендың. Айгөл Усманова кейтеринги. Матур итеп тәкъдим ителгән тәмле хәләл ашлар. Тәмле тарихны бергә булдырыйк. Турыдан-туры трансляцияның генераль партнеры махсуслаштырылган төзүче ТСИ компаниясе. Без уңайлы торак комплекслар төзибез. Мечта, Династия, Статный, Притяжение, Радужный 2 торак комплекслары. Турыдан-туры трансляцияның партнеры Ампир, бүлмә ишекләре һәм декор җиһазларын җитештерүче фабрика. Төп мәгълүмати партнер Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе. Мәгълүмати партнерлар: информационное агентство Татар-Информ, Интертат, Шәһри Казан газетасы, газета Казанские ведомости. Спонсор партнерларга безнең алкышлар һәм кабаттан рәхмәт сүзләре. Әйдәгез әле бер көчле итеп алкышлыйк. Хәминде әлеге сәхнәне без калдырыйк яшьләргә, яшь булуларына карамастан, алар инде популярлык алып өлгергән җырчылар шуңа күрә. Киттек. Рәфис Калимуллин үзенең тиз ритмлы җырлары, җанлы чыгышлары, көчле энергетикасы эстрадага бәреп кергән егет. Тамашачы мәхәббәтен яулаган Рәфис 25-нче Татар җыры лауреаты исеменә лаек булды. Бар dünyam sindiru, yazılarım, şeylerim. Naz bulaşanıma, söylege,
Vəqidələr birişdik bulurğa gül bürgə Yaxınım, yaxınım şadlığım, baylığım Susağın canımda şişmə su salqınım Bəxtüm, təxtüm, rəhmətim, rəxətim Sağışlı miskildə seni minim sıxətim Qozan birgələr Yaxınım, yaxınım şadlığım, baylığım Susağın canımda şişmə su salqınım Bəxtüm, təxtüm, rəhmətim, rəxətim Sağışlı miskildə seni minim sıxətim Rəhmətsizgə qozanlarım Рафис Калимуллин. Чулпан Юсупова, Татарстан Республикасының атқазанған артисты. Чулпанның тауышы күпләр күңеленә хуш килде. Фестивалебезгә эләгүдә аның үз тырышлыгы нәтиҗәсе. Yürseler yeneşe sabırlık tüzümlük yürekte Ümitler sünmese
Сәния апаны искә төшереп, бір матур җырын җырлап алыйк әле бергәләп Казан. Гел язлардан гына тормый язмыш, көзге җилләр кайчак исәләр. Яшьлек үтүенә ышанмамын, син дөньяда яши дисәләр. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Гел назлардан гына тормый сөю, сагышларда жанны кисәләр. Сагынулардан дава шушы булыр, син дөньяда яши дисәләр. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Гел язлардан гына тормый язмыш, көзге җилләр кайчак исәләр. Яшьлек үтүенә ышанмамын, сез дөньяда яши дисәләр. Бергәләп! Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Сез дөньяда яши дисәләр. Бергәләп җырлыйк әле Казан! Син дөньяда яши, син дөньяда яши, син дөньяда яши дисәләр. Сез дөньяда яши, сез дөньяда яши, сез дөньяда яши дисәләр. Сез дөньяда яши дисәләр. Татарстанның атказанган артисты Чулпан Юсупова. Зур рәхмәт бәйрәм белән! Чулпан Юсупова. Да, мен әйтәм, вакыт сизелмичә үтә, име. Әле күптән түгел генә яңа ел бәйрәмнәре матур итеп көтеп алып, рәхәтләнеп бәйрәм итте. Хәзер уже 8 март килеп җитте. Ни өчен әйтәм, менә шушы яңа ел бәйрәмнәрендә җыелган килограммнарны һаман чыгарып бетереп булмый Гөлназ. Син яңа ел бәйрәмнәрен гаепләп утырма инде, син июльдә дә шунда идең. Ладно. Мин синнән Гөлназ күптәннән сорыйсы килә иде. Менә бүген вакыты җитте. Без синең белән 20 елга якын бергә концертлар алып барабыз. Әйме, күпме концертлар, күпме проектлар бергә эшләдек. Шуны сорыйсым килә. Менә миндә ошаган якларым нинди? Менә мин нәрсәгә син мине ошатасың? Менә кайсы ягым белән? Кызык кеше син. Кызык кеше син. Син һәрвакыт шаярасың, күлдертәсең. Менә сиңа карап тору уже кызык. Юк, тукта, ансын әйтмим. Мен бит инде булган ир-ат, шундый гәүдәмдә бар, акылымда, субханаллаһына. Менә шул яктан теге нормальный ир кеше буларак, менә. Синең вообще ирең көнләшмәме миңа?
Күлдірме инде Айрат. Сен күлдірме. Білесің, бар ол андай категория ирадылар менің ирім күнләшірлік. Ләкин сөз сенің хақта түгіл. Сөз мене оның хақында. Қариғ әлі экранға. Альберт Вәлиуллин тиз вакыт эчендә көчле һәм истә кала торган тавышы белән күпләрнең игътибарын җәлеп иткән егет бүген эстрадына яулый килә. Бүген ул 25-нче Татар җыры фестивалендә. Saya beruşka iki yaşalmi bik dilesek de aşığa көңіл dayarlık tügel yaşav kaderin yaxşı bilsek de ömer ağımsın taştığını yarsın tuqtadan dime yıllar ağışın şilde burla davallardınan üzgertip bulmayı keşe yazmışın ömer ağımsın taştığını yarsın tuqtadan dime yıllar ağışın şilde burla davallardına üzgertip bulmayı keşe yazmışın şilde burla davallardına üzgertip bulmayı keşe yazmışın. Яшырып күңелнең иң жылы хисләре
Туктатыр булабыз дөньяның күшәрен. Ялганны шын белән әллә соң бутадык. Әллә без күптәннән яшәүдән туктадык. Яктылык калмады күңелнең түренедә. Ялагай битлеге күпләрнең йөзенедә. Satıldık, yaşırıp yürekten saflığın. Araltıp, dünyanı taratıp aklığın. Yaşırdık barsında kızganmay yaşaybiz. Biz bulgan, biz ungan, gayretli kişimiz. Yaxşılık işlerge biz indi kurqabız. İşlesek masayıp maydanlar tutabız. Yaktılık kalmadı күңеліне түріне де. Ялағай битліге көплерінің yüzünü de. Satıldı, yaşırıp yüreknin saflığın. Aralttı, dünyanı taratıp aklığın. Kaşışlı uynayız yaşarıp canlarını. Tımalap kadirli in tatlı uyularını. İskitip dururluk karasan bir şitten. Üzüңнән kaşular bu jirde бар miken. Yaktılık kalmadı күңелнең түренедә. Ялагай битлеге күпләрнең yüzünедә. Satıldı, yaşırıp yürekнең saflığın. Aralttı, dünyanı taratıp aklığın. Dünyanı taratıp aklığın. Альберт Валиуллин. Бек зор рахмет. Барлық güzel затларыбызны бәйрәм белән. Гүлназ Асаева, Башкортстан Республикасының атказанган артисты. 25-нче халыкара татар җыры лауреаты исеменә лайык булуы белән котлыйбыз.
ташлады мине канатым, аннан башка яшәү юк миңа. Нигә ялгызсың син әй токышым, ник китмәдең җылы якларга? Ул ташлады мине канатым, аннан башка яшәү юк миңа. Ул ташлады мине канатым, аннан башка яшәү юк миңа. Ялындым сандугачларга, китмәгез дип көз җитсә. Ялындым сандугачларга, китмәгез дип көз җитсә. Уйлап бирде сандугачым, уйлап бирде сандугачым, уйлап бирде сандугачым, сандугачтан җил исте. Эх, җылы, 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 җылы диңгез якларында, эх, җылы, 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 җылыдыр җилләренә. Юктыр шыр канатларым сандугач җилләренә, сандугач җилләренә. Эх, җылы, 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 җылы диңгез якларында, эх, җылы, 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 җылыдыр җилләренә. Юктыр шыр канатларым сандугач җилләренә, сандугач җилләренә. Кителде күңелем, нишлисең йөрәк төзә. Кителде күңелем, нишлисең йөрәк төзә. Тик язларын җырлап кайтыр, тик язларын җырлап кайтыр, тик язларын җырлап кайтыр, тагын үзәкне өзәр. Эх, җылы, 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 җылы диңгез якларында, эх, җылы, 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 җылыдыр җилләренә. Юктыр шыр канатларым сандугач җилләренә, сандугач җилләренә. Эх, җылы, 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 җылы диңгез якларында, эх, җылы, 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 җылыдыр җилләренә. Юктыр шыр канатларым сандугач җилләренә, сандугач җилләренә. Кош аңламый күңелләренә, андый хәл юк дөньяда. Кош аңламый күңелләренә, андый хәл юк дөньяда. Ә мин һаман кошлар димен, ә мин һаман кошлар димен, ә мин һаман кошлар димен, күңел бит ул дивана. Эх, җылы, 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 җылы диңгез якларында, эх, җылы, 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 җылыдыр җилләренә. Юктыр шыр канатларым сандугач җилләренә, сандугач җилләренә. Ышанмагыз сандугачка, калабыз дип җырытып, яклар яры диңгез яры, каласың йөрәк тотып. Ышанмагыз сандугачка, калабыз дип җырытып, яклар яры диңгез яры, каласың йөрәк тотып. Эх, җылы, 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 җылы диңгез якларында, эх, җылы, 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 җылыдыр җилләренә. Юктыр шыр канатларым сандугач җилләренә, сандугач җилләренә. Рәхмәт! Gülnaz Asayeva. Алсу Азат Фазлыевлар, эстрадыбызның популяр җырчылары. Күп еллар рәттән тамашачыларын үз иҗатлары белән сөендергән җырлы гаилә бүген татар җыры сәхнәсендә.
Gülüslerin parlı akış yapan Yüzeler bir tane parlaşır Sinde benim sirli akışım bu Kışan al seni yaratır Para kışlar kaytkan Tibreleler bize gülistin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Para kışlar kaytkan Tibreleler bize gülistin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Külüslerin sırlı tınılık sarıgan Akışlarının nazı uğralgan Sinde benim köklerin asıp bitken Bekek yazım yazmış yuragan Para kışlar kaytkan Tibreneler bize gülistin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Para kışlar kaytkan Tibreneler bize gülistin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Külüslerin parlı akış yüzer Seyuh ise nazik şilterler Mehabetni oynar uşağında Jılatmasa gide şitlerine Para kışlar kaytkan Tibreneler bize gülistin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Para kışlar kaytkan Tibreneler bize gülistin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Sinde benim gımerim bu yıllarına Süyüp duyalmazlık bir kişin Azza fazlayla. Rahmet. Bayramlar bilen güzel zatlarımız. 8 Mart bilen de Jır bayramı bilen de. Eytilmiş hep ağlanan sözlerim var Kireminim seni göresim Ekürüşük değilsen, kalbilişik değilsen Kirek tügel indi diyesin Yanlarına da çağırmışsın Unuturgana irik bir bilsen İzem gider
Unuttırmışsın da özüngni sen Selamlarda yollap turasın Uzasın dep belep kütüp yürgen kebek Yollarında şırap koyasın Yanlarına da çağırmışsın Unuturga da irke birmişsen Sen gider sonra min gibi gelsin Eksen gidi var dersin Yanlarına da çağırmışsın Unuturga da irke birmişsen Sen gider sonra min gibi gelsin Eksen gidi var dersin Sevgimi elle sevmevengme Nerse soğlu seni köngülde Hiç de bulmay anlap Ne jitmişsin mazap Elle bilmişsin mi özünü de Yanlarına da çağırmışsın Unuturga da yirki birmişsin Sen gider sonra min gibi gelirsin Eksen gidi vardır sen Yanlarına da çağırmışsın Birgele Unuturga da yirki birmişsin Sen gider sonra min gibi gelirsin Eksen gidi vardır sen Sen gider sonra min gibi gelirsin Eksen gidi vardır sen Рахмат бекза. Азат Фазлыев, Татар жыры фестивалі лауреаты. Молодец. Азат молодец ул, әйме. Шундый гел энергичный, иҗат белән дә шөгырьләнә, бизнес белән дә шөгырьләнә ул, йортта салып маташа ул. Вообще молодец. Кара, йорт салу дигәннән, мин дә бит әле йорт салырга дип җир алып куйдым. Бәт эшләгәнсең? Әйе, бер гөл шүлмәгенә генә булса да алып куйдым да, кыйбат хәзер бәяләр үзең беләсең, мәйтәм әкренләп җыелыр шулай. Җыела, Рамил, шулай җыела. Ниятең әйбәт булгач, бер 600 елдан җирне туплап бетерерсең, яме? Кем белә, бәлки онык-шыклар шунда салыр. Ну, бөтенесе булырга мөмкин. Дөресен әйткәндә, бүгенге көндә квартир алу самый кулайрак. Бер инде супер мега лакшери, шундый супер модный квартираң булса әле, тем более. Кая барсың андай супер мега лакшери фатирлар? Мәсәлән, мой ритм, мифы премиаль резиденциясе, домны исхаки мәсәлән, менә шундый йортларда алырга кирәк. Бу бит Акбарс дом компаниясе төзегән ышанычлы торак комплекслар турында сөйлисең бугай, шулай бит Айрат. Югары зауыклы архитектура, машинасыз яшел ишек аллары, үз парковкалары, ял итү зоналары белән төзелгән комфортлы йортлар. Менә булар барысы да син әйткән әйберләр. Комфорт дигәннән, анда әле теге умный домны да урнаштырып куйсаң, мәсәлән, теге Алиса, открой шторы, Алиса, закрой шторы, Алиса, выключи свет в зале дип әйтеп куясың шулай, әйме? Алиса, включи свет в зале. Менә, вот, монда да умный дом. Әдә тикшереп карыйбыз. Алиса, алдагы җырчыны экранда чыгарып кара әле. Марат Яруллин Татар җыры сәхнәсендә 3нче тапкыр. Аның җырлары музыкаль мәйданчыкларда миллионлаган тыңлаулар җыя. Яшь, дәртле башкаручы үзенең чыгышы белән бүген дә биредә. Бәйрәмләр. Хисләр ташкынында калыбым мәхәббәт дөньясында очрашулар көтеп яшим сагышлар дәрьясында бары сине генә уйлап хисләрем
şağını Жылы kuşağında erip Жеңәсәм сағышыны Бары сине генә уйлап Изләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Изләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Изләремдә саташтым Бары сине генә уйлап Изләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Бары сине генә уйлап Изләремдә саташтым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Сине эзләп бураннарда Юлларымда адаштым Зур рәхмәт, Казан! Форсаттан файдаланып, барша кызларны, әниләрне, әнкәйләрне, апаларны, сеңелләрне, барчагызны да бәйрәмнәр белән тәбриклисем килә. Зур рәхмәт үзегезгә. Сез булганда тормыш матур, сез булганда тормыш җиңел. Рәхмәт яусын. Бәйрәм белән кызлар. Яратабыз сезне! Devam edemez mi Kazan? Bilmiyorum da gibi baba. Hayırlı geç Kazan. İşi dersi kilersin de. Ruşki davay. Нәрсәгә дим, нәрсәгә инде нишә мәртәбә кабатладың бүген дә син шул бер сүзеңне
Илмира Нагимова. Илмира үшін төп фокус ол ижад. Мақсаты тамашачы мәхәббәте. Шушы ике фактор аны 25-нче татар җырына алып килде. Үзебездәге гаепне эзләми гәле җитен. Күзгә күз карашы безгә аңлашыр вакыт җиткән. Ачы дөреслекне белү яхшырактыр ялганнан. Ни файдасын бер кискәнне кабат-кабат ялгаудан. Үзебез сайлаган язмыш инде санап келәргә. Беребездән гаебездә кагылмый үткәннәргә. Үзебез сайлаган язмыш соң инде үткәннәргә. Беребездән гаебездә кагылмый үткәннәргә. Сабыр итеп түзүнең дә була икән бер шиге. Күпме генә теләсәк тә үткәннәр кайтмас кире. Бәлки шулай әле безгә яхшырактыр кем белә. Яраларны тирән әйтеп ачу йөртми күңелдә. Үзебез сайлаган язмыш инде саңып келергә. Беребездән гаебезләп кагылмый үткәннәргә. Үзебез сайлаган язмыш соң инде үткәннәргә. Беребездән гаебезләп кагылмый үткәннәргә. Беребездән гаебезләп кагылмый үткәннәргә. Эльвира Нагимова. Зур рәхмәт, Казан. Бәйрәм белән сезне һәммәгезне дә. Эльмира Нагимова, зур рәхмәт, көчле алкышларыбыз. Рамил, мен әйтәм, син ялгыш кына белмисең икән дип сорауым инде. Эльмира Марат Яруллин белән бергә торалармы, алар юкмы менә? Юк, Айрат, булды инде, әйдә. Мин гайбәт сөйләшмим. Пу, булды. Әйтмә анда юллар миңа. Ничек инде гайбәт сөйләшмим, мин бергәләп әзрәк сөйләшеп алырбыз дип монда семиш китап чыккан үзем белән даже. Мен әйтәм, Рамил белән утырабыз монда, рәхәтләнеп сөйләшәбез монда. Тукта, нинди семишке, нәрсә сөйлисең? Семишке, нинди семишке? Семишке от Мартина, алар безнең спонсорларыбыз. Сен хәләл ашыйсың бит, диме? Вот тем более, шуны ашап рәхәтләнеп сөйләшәбез ха. Әле алар, кстати, Россиядә беренче урында семишке сату буенча 24нче елда. Чынлапмы? Вот. Шуны шандырып сөйлисең син, Айрат. Әйдә, сал семишкеңне. Давай. Но гайбәт сөйләшмибез. Юк, сөйләшмибез. Кара әле, Рифат Зариповлар икенче бала көтә диләр. Айрат, булды инде, кара. Әйдә, экранга гына карыйбыз. Давай, шулай итәбез, давай. Рифат Зарипов, Татарстанның атказанган артисты. Гастрольләр рекордсмены исеменә лаек башкаручы. Быел Рифат Татар җыры премиясенә 5нче тапкыр ия. Yalnız günün yemide yok, kıyaşı da sürülgen, yıldızlı aylı dinleri bağlıp
bulutlarga deringen Dimegiz yalgızlarga Dimegiz rencitmegiz Bir evünüden yalgız seni değil Bir kayşan kimi demegiz Dimegiz siz yalgızlarga Dimegiz rencitmegiz Bir evünüden yalgız seni değil Bir kayşan kimi demegiz Bäxtlerini duyamısın Barsız kalgan yalgız yar Elle indi kimsinip mi Yeşiller mi yalgızlar Dimegiz siz yalgızlarga Dimegiz rencitmegiz Bir evünüden yalgız seni Bir kayşan kimi demegiz Yalgızlarının yalgız şanı Kimler ağlar uyuları Parlak ömür idülerge Niler şite Xudayım Dimegiz siz yalgızlarga Dimegiz rencitmegiz Bir evünüden yalgız seni değil Bir kayşan kimi demegiz Dimegiz siz yalgızlarga Dimegiz rencitmegiz Bir evünüden yalgız sindi Bir kayşan kimi demegiz Bir evünüden yalgız seni deyip Bir kayşan kimi demegiz Yalgızlarga demegiz Rahmet Barşağızda da beylemler bilen İsen sağ bulup, selamet bulup Yaratılıp buna yaşi gelin Bağlanğanday yüke şeşekler Nurlanğanday iyi ölü kişiler Şey kişiler güngül Qanatılanan Qabatılanan yaşlı hisleri Minnim için seni gel onu şiirde Şan ve qaba ışkını qaraşı Mehabbetin yaşını unutkanlar Üzü başını bulup qarası Minnim için seni gel onu şiirde Şan ve qaba ışkını qaraşı Mehabbetin yaşını unutkanlar
Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов. Рахмет. Марат Галимов. Марат Галимов күп җырлар авторы, Татарстанның атказанган артисты. Үзенең тавыш мөмкинлекләре белән аерылып торучы җырчы. Иҗат өлкәсендәге күп еллык эшчәнлеге, тәҗрибәсе аның популярлык рейтингын саклый килә. Марат Татар җыры фестивале лауреаты. Жаяулы юл үтә, су бойлатып yüzә, көк киңлеген гизә, төркемләп ұшалар құшылар, өзәк өзегіш аваз салып, жиде бик солқынлар құшылар, аша құшылар, көшмә құшылар, желпи қанат қағып, құшылар көбі бір күні менде яратып, гизмәсәм дә бүйік көкіне, желпи қанатларын ұша құшылар, қаңғылдашып, Зәңгәр көкіне иңли, тирә-йонны күзли, тоқтар орын эзли, шақырымнар гизәләр құшылар, қайтығыз дейп үткәш құшылар, килә қышқырасы дәші, қайтығыз зилләр гизіп, қонақ болып, тағыны құшылар, көбі бір күні менде яратып, кезімәсәм дә бүйік көкіне, желпи қанатларын ұша құшылар, қаңғылдашып, Құшылар көбі бір күні менде яратып, кезімәсәм дә бүйік көкіне, желпи қанатларын ұша құшылар, қаңғылдашып, сабылашып. Марат Галимов. Данир Сабиров. Татарстанның атказанган артисты. Жыр, юмор, хореография. Бұлар барысы да Данир турында. Быйылда ул Татар җыры фестивале лауреаты. Hayırlı kişiler, исәнмесез? Теге хотя бы для приличия кул шапкан булыгыз иде. Понимаю, важный кешеләр. Рәхмәт. Әзрәк рок-н-ролл истәгән булык инде. Биюче дийләр бит. Әклимәне кайтарырга булдык быел. Син минем
Яғыма қарамайсың да, сен менің турыда ойламайсың да. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Йөрәгем жылынып китә, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Йөрәгем жылынып китә, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Жігітлер, нәрсе бұяп жүресіз сонда? Постановка шындай. Бары бір қарсы болып кейтер, яз күні үйректің қылларын шертір. Мен күтәм сағынып, кел менің яныма, güzelim сен менің әқлиме. Мен күтәм сағынып, кел менің яныма, güzelim сен менің әқлиме. Йөрәгім жылынып кейтер, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Йөрәгім жылынып кейтер, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Жігітлер, не перекрасьте онда. Матур ғана. Да, малай, серьезный халық жиылған бүгін. Серьезный жырларға керек. Сен менің яғыма қарамайсың да, сен менің турыда ойламайсың да. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Йөрәгем жылынып китә, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Йөрәгем жылынып китә, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Менің үшін түгіл, өзіңіздің кәйфін көтеріш үшін әзгіне. Өзіңізге әзгіне, немножко хайыр бірлікін айтып. Ой, рахмет, кейті. Йөрәгім жылынып кейті, елмайып қарасаң өзіме. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Қарама, ойлама, үндәшмә қылима, сен генә менің ойымда. Спасибо, Олимпийские! Ғұмыр бойы мечтаушылар етірге. Қазан Экспо дейін. Татарстан Республикасының атқазанған артисті Данир Сабиров. Просто кетішілер деймі? Модель кібі кет, модель. Бір гіне тәбрикләп кетейм енді қатын қызларыбызны. Қызлар бәйрәмнәр білән, қатын қызның үйін ол жері yüzінде ең мұхимы 2 миссия. Шуны ұнытпаңыз қызлар. Біріншісі, ир құтырғанда тынышландырырға. Екіншісі, ир тыныш болғанда психландырырға. Бәхетлі болыңыз балақайларым. Матур етіп кетем. Ғабділфәт Сафин заман сөйлей башлады бұл уже. Олыға ясым. Ғабділфәтнің болмағанлығын восполнять етірге керек. Данир, просто кетірге керек сахнадан, рахмет. Ғымыр бойы культурны посылать еттігіз енді мені, рахмет. Сау болыңыз. Келесі шырашуларға қадар. Әлді сәхне зор, иркіннәп сөйләшіп бұла кетішлейді. Мен тағын күткенем, тағын бір жиді жүмле айтыр деп. Yok, Данил, молодец, гіл кайфавать деп йөрей, аларың вообще үйлерінде бітқа зоопарк ешеттігіз ме? Итлері бар, пісілері бар, плюс маймыл да алып қойдылар әлі, еме? Кайф. Вообще кайф, мұның қатлы кайф. Данир әлі кайфавать түнің тавамын айтса кеме, ашарға пішіріп кайфавать тәй ол. Кукмара сабасына сала да өзінің ризықларын шында қыздыра да рахаттам шой кайфует. Кім неше кайфует енді, мәселен, Ренат Рахматуллин өзінен 30 яшке яшырақ қызға үйленді, дәтті кайфует. Элвин Грей кіші жырын жырлайды, шулың білән кайфавай тіп тек жүрей. Эльмира Нағимова айырылды да, кайфует тоже, көрдің бітәнен кайфует. Доқтарлы айрат, ойлашқана көпме болды беттен, яңадан кеуге шығып, яңадан айырылып, яңадан кеуге шығырлық вақыты жетті түгімсі енді. Қарағызылы, Вадим Захаров бет ябыға башлаған, ошамышы тұрады. Ләкин ол анан не кайфует?
Әміне Салават Фәтхетдинов норматив болмаған лексика қоланып кайфует. Мен ул сүзләрне беләм. Менә мәсәлән, Тукта. Гөлнас, сиңа нәрсә яхшы кайф өсти менә? Ну, мине белүчеләр инде моны яхшы белә. Мин кызлар белән төнге мунчага барып рәхәтләнеп менә кайф алам шуннан. Төнге мунчада кызлар белән мин тоже кайфовать итәрмен, Гөлнас. Идегез, коллегалар, җырдан еракка китмигез, шулай бит. Хәзер үк Салават белән Ришатка да сәламнәребезне камерага юлларга тәкъдим итәм. Әйе, чөнки Татарстан Республикасының халык артистлары Салават Фәтхетдинов белән Ришат Төхвәтуллин да әлеге сәхнәдә бүген чыгыш ясарга тиешләр иде. Ләкин татар җырының графигы күчү сәбәпле, аларның үзләренең сольный концертлары, әмма дә ләкин татар җыры премиясе аларга тапшырылды. Шуңа көчле итеп алкышлап алыйк әле. Алар юбилей елында шулай ук татар җыры премиясенә ия булды һәм Ришатны без хәзер экранда күрә алабыз. Барс медиа компаниясы безгә шундый җаваплы эш тапшырды. Алтын Барс сыны һәм 25-нче халыкара татар җыры эстрада фестивале дипломы үзе синең артыңнан Уфага килеп җитте. Рәхим ит тапшырырга. Рәхмәт Казан, рәхмәт татар җыры. Уфадан Казанга кайнар сәлам. Рәхмәт. Безнең шулай ук туры трансляция бара, шуңа күрә туганнарга, дусларга, монда килми калган тамашачыларга сәлам юллыйк әле, сәлам. Ришат Уфадан Казанга сәлам юлласа, без Казаннан бөтен дөньяга сәлам юллыйбыз. Һәм татар җыры фестивален алга таба дәвам итәбез. Илнат Фәрхуллин, күп кырлы иҗат кешесе, автор башкаручы. Аның җырларын татар эстрадасының популяр артистлары да башкара. Ул гел иҗатта, гел яңалыкка омтыла. Теләк омтылышлары аны бүгенге 25-нче татар җыры фестиваленә илтеп җиткерде. Котлыйбыз. Буйга җитте, дөнья куган шагында да, әни кирәк, улым диеп хәл белергә, балам диеп кайгыртучы, әни кирәк, әни кирәк.
Жылап ятып йықламаған. Изгілерден изге кіші. Баштан сыйбар үшінде бейді. Уңышларыны көрілгені. Матор сөзлер ейтергеді. Шатлық ортақлашырға да. Әр жердегі тыныштау. Eşlerine siler eşer, olur işin yaşam kışın. Ani girer, şırraketine duyar eşer, inge kanar bu yarışın. Ani girer, ani girer. Beyramlar biləsiz, ha? Erkeklerimiz, güzel zatlarımız, 8 Mart bilen şön kökende. Hazır! Kollarını götürdün, aksiyonu. Beyranlarda şatlılık diye fatalar ikiler. Gülmelerle fışak fışak şerşeklere. Hem ışır ışır bizinin bilene para karşı. Kızılar ikiler, kızılar ikiler, kızılar ikiler. Bulamın udayına kara ettiler. Sarış güle, mutluluk yaşı yüreğine. Lakin olsu yüreğlere düşüley, düşüley. Kızılar ikiler, kızılar ikiler, kızılar ikiler. Neşe geyler.
günlerdəginə Tataristan Respublikasının at qazanğan artisti isminə layiq buldu. Zor rəhmət. Şın көңілден құтлıyız. İnnat Farkullin. Иркә үз исемен булдырып, татар эстрадасында урын алган җырчы. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты. Быел Иркә 15-нче тапкыр татар җыры лауреаты исеменә лаек. Şağım haber verirse yaşlık tanım Aşıp barıp giler idim şu mizgelige Etkey bilen emke yanda Hatireler şangay janda Bir ardılık kenlerim eytizdiler Sağındıra ötken ömür ötkenlerdeydi güngel Kaysan idi bir nişikte yolana dağılır Bala şakay şeklikli yaşligime sıpak şekli Koydum bulma yollar yavuk yollar
артисты Ирке. Әнвәр Нурғалиев, Башқұртстан Республикасының халық, Татарстан Республикасының атқазанған артисты, эстрадабызның ең популяр артистлары рәтендә. Көп еллык хезмәт нәтиҗәсендә эстрадабызның биек үрләрен яулаган җырчы бүген 25-нче Татар җыры лауреаты. Yaşlandır, yüzlerime koradın, koradın, koradın. Göz yaşlarını görüp min salınağını anladım, anladım, anladım. Tammadır, sağınıp meni göz yaşın. Yılağınday tol tirekler, su kaçtın utlu yaşın. Tammadır, sağınıp meni göz yaşın. Yılağınday tol tirekler, su kaçtın utlu yaşın. Yaşlarım yara bulup Andı salkın uşıma, uşıma, uşıma Birge bulmam sebebini Şığalmadı uşuna, uşuna, uşuna Tammadır Sağınıp meni göz yaşı Yılağınday tol direkle Su kaçtı mutlu yaşı Tammadır Sağınıp meni göz yaşı Yılağınday tol direkle Su kaçtı mutlu yaşı Çeşler çeşke beylenme Yazmışıdır ol küresin, küresin, küresin Ütkənidəgi kebirkisine Bəxit elim belləsin, belləsin, belləsin Tammadır Sağınıp meni göz yaşın Yılağınday tol direkle Su kaçtın mutlu yaşın Tammadır Sağınıp meni göz yaşın Yılağınday tol direkle Su kaçtın mutlu yaşın Hayırlı kişiler isenmisiz Kazan? Мен де яшьләрдән калышмыйча барча хатын-кызларны, ханымларны чын күңелдән котлап үтәсем килә. Дөньяда булган гүзәл бәйрәм белән бәхеттә, шатлыкта яшәгез. Гаилә бәхете бирсен Ходай Тәгалә. Һәм инде хатын-кыз бәхете. Мин сезне барыгызны да яратам. Бәйрәм белән! Синең серле күзләрең Ярсып тибәккә йөрәк сөям дигән сүзләрең Утлар кебек кагылам да сулар кебек кагылам
birine birine kungilene kağılgan. Canım deyip sağınıplar seni suyularım. Uylap senin adaşıp min günün bilmi yürülerim. Yüreğinin yine yara deli deyip dibülerim. Karasından mutlar kalıp gülge kalıp yanıp yiyülerim. Canım deyip sağınıplar seni suyularım. Uylap seni adaşıp min günün bilmi yürülerim. Yüreğimin yine yara deli deyip dibülerim. Karasından mutlar kalıp gülge kalıp yanıp yiyülerim. Muhabbetin yolları Yürek seni uyladı da sağınından duymadı. Hislerine karşı dilme taşı hisler burana. Mındı sıyı bükümlere yıklar hele bulgana. Canım deyip sağınıplar seni suyularım. Uylap senin adaşıp min günün bilmi yürülerim. Yine yara deli deyip dibülerim. Karasından mutlar kalıp gülge kalıp yanıp yiyülerim. Canım deyip sağınıplar seni suyularım. Uylap seni adaşıp min günün bilmi yürülerim. Yüreğinin yine yara deli deyip dibülerim. Karasından mutlar kalıp gülge kalıp yanıp yiyülerim. Yine yara deli deyip dibülerim. Karasından mutlar kalıp gülge kalıp yanıp yiyülerim. Karasından mutlar kalıp gülge kalıp yanıp yiyülerim. Татарстанның ат казанган Башкортстанның халық артисты Әнвәр Нурғалиев. Рәхмәт Казан бәйрәм белән. Вадим Захаров, халыкныкы, халыкчан башкару, моң җырларның эчтәлеге аңа үсеш алып килде. Быел ул Татарстанның халык артисты исеменә лаек булды. Быел ул Татар җыры фестивале лауреаты. Şiirlerde ömür geçiremiz, tıngı birimiz sağışı yürekке. Sağınganda gına kararsız deyip, gül jibergen enkey bölekke. Gül jibergen enkey bıyıkmağız. Yüreğime gezleyip manayı Ağır şakta kilem gül karşına. Enkey karıysıman yılmayıp. Gül jibergen enkey bıyıkmağız. Yürüme gezleyip mınayıp.
Yumuşak yeşil kileş Göz karası kebek saklıyız Eyibizde şuşa gölden izge Kadirlere gayber tapmıyız Gül jibergen Enkey bıyıkmağız Yerinmegiz deyip mağayır Ağır şakta kilem göl karşına Enkek var isman yılmayır Şeşek ata yazılar jitken sayın Күңелләргә тула наз рәхәт Үзең кебек безгә бәхет биргән Гөлең өчен әнкәй мең рәхмәт Гөл җибәргән әнкәй боекмагыз Йөрмәгез диеп моңаеп Авыр шакта киләм гөл каршына Enkek barıyızman yılmayır Gül jibergen enkey bıyıkmağız Yürümegiz deyip mıngayır Ağır şakta kilem göl karşına Enkey karıyızman yılmayır Gül jibergen enkey bıyıkmağız Yürümegiz deyip mıngayır Ağır şakta kilem göl karşına Enkey karıyızman yılmayır Ağır şakta kilem göl karşına Enkey karıyızman yılmayır Enkey karıyızman yılmayır Baytaralımam indi ütkenlerim Balaşağın üsemir yıllarım Ay kavazılar kile bermim bulup Ütkenlerden küngül jırlarım Baytaralımam indi baytaralmam Senin miňa gaşyk garaşyk Berkem tezet almaz mekabetli İki canla salgan yarasın Baytaralmam indi baytaralmam Senin miňa gaşyk garaşyk Berkem tezet almaz mekabetli İki canla salgan yarasın Qaytaralmam, indi qaytaralmam Yalgışlardan turgan gamelim Kılangandıralar şarasızdan Tabalmagaş başka emeli Qaytaralmam indi
Kaytaralım aminde, kaytaralım. Senin mina karşı paraşı. Berkim tüzet olmaz mekabetli. İki canla salgan yarası. Berkim tüzet olmaz mekabetli. İki canla salgan yarası. İki canla salgan yarası. Bekir Rahman. Hayat ağam birini. Sağınam deyip xatlar yazasın sen. Kaytır demediysen yanına. Ukkendirre yaşlık pattaları. Kıştan kıyık diysen canıma. Kaçsın eyde kaçsın hiç tartınma. İşerden bilsine göktenle. Niye indi canlı deligelerge. Kayıplarını izle utkenle. Kaçsın eyde kaçsın hiç tartınma. İşerden bilsine göktenle. Niye indi canlı deligelerge. Kayıplarını izle utkenle. Kevginne yürgen sokmaklarını Kuyu ulen kapılar gitmegen Şul yollardan seni izlep yürüyüm Günlerim yok seni gitmegen Kaçsın eyde kaçsın hiç tartınma İşerden biri seni göktenle Niye indi canlı deligelerge Kayıplarını izle utkenle Sağınam deyip xatlar yazıp durma Yüreklerde seyir barında Faytalesin küngelini tınla Yaşlık mekabete yanına Façsin eyde façsin hiç tartınma İşerden birisine göktenle Niye indi canlı deligelerge Kayıplarını izle utkenle Façsin eyde façsin hiç tartınma İşerden birisine göktenle Niye indi canlı deligelerge Kayıplarını izle utkenle Niye indi canlı deligelerge Kayıplarını izle utkenle Hattuşi Rahman Татарстанның халық артисті Вадим Захаров.
Азим Захаров біздің алқышлар. Татар жыры сәхнәсендә һәр татарның йөрәгендә эз калдыра торган, иң нечкә күңел җепләрен тибрәндерә торган үлмәс җыр Әллүки.
Газиев, Ильнат Фархуллин, Озат Фазлыев, Альберт Валиуллин. Хөрмәтле дуслар, әлеге мизгелдә без барлык артистларны сәхнәгә чакырабыз. Халыкара Татар җыры эстрада фестиваленә 25 ел. Үз дәүләтен, үз телен, үз җырын сөйгән халкыбыз булганда, татар җыры яшәячәк. Татар җыры күңелдә, татар җыры яшәтә һәм көч бирә. Кая гына булсак та татар җыры безнең белән, кая гына булсак та татар җыры безне берләштерә. Татар җыры һәр илдә, татар җыры һәр өйдә, татар җыры һәр күңелдә.